Хәерле иртәләр, дуслар, туганнар, исән-сау калдыгызмы? Абау куркыныч булды бүген төнне. Без бит инде беседкада йоклыйбыз, әйме? Теге бөтенесе күренеп тора. Тышта дөньяда нәрсәләр барлык икәнен ди. Башта Балтач ягында елтыр-елтыр килеп торды күпме. Бездә шалт иткән аяз төн ие. Йолдызлар да бар и, бер заманы килеп җитте безгә дә менә җил у диеп килә. Яшен яшни, давыл чыкты, кайчан очып китәрбез микән дип яттым. Менә дөньяда иң көчле нәрсә җилдер инде ул, әйме? Шуның хәтле зур агачларны төбе тамыры белән куптарып ата алгач, зря куркыныч булды аннан. Ничә тапкыр килеп яуды аннары. Аллам сакласын. Яшеннәр сукмады микән, давыллар булмады микән инде, берәр нәрсә җимерелмәде микән?